Бүгін 21 декабрь күні Сәләт Вики мәктәбе тарихында уникаль шара ул да булса көзге уку сессиясының йомгаклау конференциясы. Бу мәйданчыкта безнең гомумән төрле кешеләр җыелган. Сәләт Вики мәктәбе белән бик тыгыз шөгыльләнгән кешеләр, безнең катнашучылар, безнең әле Вики проектлары белән әле генә менә кызыксына башлаган укучылар да. 2016 елда башланган бу проект бүгенге көндә Аллага шөкер шәп кенә үсеп барганын күрәбез. Впервые в Татарстане мы награждали победителей Вики-школы, где молодые люди начали писать статьи в татарскую Википедию. А это не просто конкурсы или студенческие или школьные работы. Все, что это делается, оно сохраняется на века. Һәм нәкъ бу мәйданчыкта без узган эшчәнлегебезгә нәтиҗәләр ясыйбыз һәм инде әлбәттә киләсе елга яңа планнар корабыз, яңа эшчәнлек формаларын табабыз һәм инде иншалла аларны чынга ашырырга планлаштырабыз.